Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Аумағыт хөрмәтле ярмын хүйісі достар. Байрамдарығыд мүбірек, ризық тұлы үстелдерігі түңірек болған теген тілекте, редакция білісіміне келген хәздің хоттарығыд бойынса түділген ерлі бүлек тапшыруын башлай бөді. Ижади түргімесімінен хәзді әхәт Мұртаз сәлемлей. Күп кешенең яшәүеннән җирдә эздә калмый. Күп кешенең сөйләвеннән җанга ятар сүздә калмый. Тавышың даны гөл үстергән эзең калды. Йөрәкләрдә җуелмаска сүзең калды. Әйе, якынрак килегез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Күзгә күз карашып тапшыруын бүген мин Зифа Нагаева түгел, яраткан тавыш, бәрхет тавыш Әхәт Мұртазин ашып җибәрде. 19-нчы елның бер никадәр генә көннәре белән яшәп киттек. Тарих булып калды 18-нчы ел. Шатлыклы вакыйгалары белән беррәттән кайгылы көннәре дә булмый калмады. Республика халкы зур югалту кичерде. Башкортстанның халык артисты, күренекле диктор, Башкортстан радио-телевидениесының алтын тавышы Әхәт Мутахар улы Мұртазин арабыздан китеп барды. Республика халкы тетрәнү кичерде, һәм шулай ук шәхсән миндә. Күп еллык бергә эшләгән коллегам буларак, бүтән аны яраткан тамашачылары, радио тыңлаучылары исеменнән дә, хөрмәт йөзеннән 6 февральдә туласы 60 яшы уңаеннан бүген хатирәләр барлыйбыз. Сагыну тулгакларын яңартабыз. Студиябызда кунакта Рәсәйнең атказанган мәдәният хезмәткәре, Башкортстанның атказанган матбугат һәм масса күләм чаралары хезмәткәре, Шәһид Кодайбердин исемендәге премия лауреаты, радиобызның дәрәҗәсе, камиллеге өчен күп еллар дәвамында җитәкчелек вазифасын алып килгән Тәнзилә Абдулла кызы Үлмәсбаева. Ул безгә санап киткәннәр буенча гына якын түгел, ул безгә бик хөрмәтле кунак, чөнки Әхәт Мутахар улы белән кулга-кул тотынышып, ничә еллар радио хезмәтен бергә алып барган парҗан, тормыш иптәше. Сәлам юлладык, Тәнзилә Абдуллина. Хәерле көн, туган тел, телевидение караучысы, хөрмәтле дуслар, тугандар. Иң беренче мотлак ниндидер сорау биреп, мәгънәсез юнәлештә сөйләм алып китәсем килми. Әйтергә кирәк, бер ел юк инде, шундый көннәр кичерелә дип юк. Бүген сезнең белән истәлекләрне шулай барлыйсы килә. Үзе кебек якты итеп, Тәнзилә Абдуллина, һәм мондый сүзләрдән башлыйсы килә. Халык сөюен, халык мәнфәгатен кайгыртып, халык мәхәббәтен яклаучы буларак хәтерләребездә калган Әхәт Мутахар улы Мұртазинның җаваплы хезмәтенең сагында гомер буе булдыгыз кебек, һәм әле дә шулай. Әйдәгез шул турыда фикерләрегезне тыңлап китүдән башлыйгыз. Әхәт гомумән үзе тормышка нык җаваплы караган шәхес ине. Ул бәлки бәләкәйдән үк бала сагыннан үзенең максатын, ынтылышын белеп үткәндер дип уйлыйм. Чөнки ул гаиләһендә шундай тәрбия алган. Артабан бит очрашкан вакытта ла мин инде уның ысынлап та тормыш юлы буйлап кемгәлер, кем беләндер ышанычлы барасак ир дип, юлдаш дип, инде эштә булса ысынлап та үз эшенә мөкиббән китеп, ихлас яратып эшләрлек шәхес дип күрә белә инем. Шуга мин уның белән танышкандың тәүге көндәреннән үк зур ышаныс белән караным. Ысынлап та бүген үтегез дә беләһегездер, уның яшь сагын күбрәк дуамал ине, үтә шук ине, яшәр батырына юк, кыздар белән күп йөри ине, чөнки янында кыздар рәхәтләнеп сывала ине. Ни өчен шулай булырга тиеш, ул бит яшьлек. Һәм бунан капылгара килеп,
тормышка бөтенләй икенче карашлы минем белән очрашуы һәм артабан менә инде кавышып 30 ел иңгә иң терәшеп бергә бер-беребезне аңлап яшәүбез менә минем ул сактагы фаразларымды аклаган дип әйтә алам. Ысынлап та әхәт минем өчен терәк булдык, таяныч булды. Без бер-беребезне аңлап яшәдек дип әйтә алам. Әлбәттә, дөнья бит ул. Дөньяның төрле саклыктары булгандыр, кемдә булмай. Әмма без бер касанда үзебезнең өйдә булганды, үзебезнең мөнәсәбәтләрдә беркемгә сыгарманык, ситкә, безнең хата туган тумасаларда был икәү нисек яшәп икән дип һорау да бирмәннәр, чөнки без үзебезнең гаилә мөнәсәбәтенә беркемгә индермәдек, без беркемгә лә артык ишек кагып йөрмәдек үзебезнең проблемалар белән. Без уларны проблемалар булһа үзебез хәл иттек. Әлбәттә, куаныштар булһа, юаныштар булһа, без тугандар белән, дуслар белән булдык. Әмма инде гаилә мөнәсәбәтләрен бер касанда кешегә афишалап, рекламалап йөрмәдек. Тәзирә Абдулловна, тында алмый тыңлап утырамын, чөнки безгә дә тансык. Без әле белгән кешеләр булсак та мондый сүзләрне ишетү тансык. Күп еллар сезнең кул астында эшләгән вакытта да мин бу кадәрлек сораулар белән мөрәҗәгать итәргә базнап та итмәгән булыр идем, ләкин бүген ул халык эчендә бик кызыклы булыр безнең сөйләшү. Шуңа да без әле сезнең гаилә мөнәсәбәтләренә дә, балаларга да кабат-кабат кайтырбыз. Бик матур сүз әйттегез. Ул шундый дуамал гына чагы яшьлектә булган һәм шул шаян гына малай булып үскән. Үскән җирләре Учалы ягы бит инде һәм шулай ук укытучы. Атасы, әтисе укытучы булып шундый бик тәрбияне җитди генә ала торган гаиләдә үсеп киткән. Сезнең белешмәләр буенча ул нинди малай булган бәлки чагында? Аның хакында ничек итеп хәтерләп сөйли торганнар иде? Кайным ысынлап та укытучы, кайнам да мәктәптә эшләгән кеше ине. Бик данлы гаилә, Муртазиндар Яңа Байрамгол авылында. Кайным озак еллар мәктәптә директор булып эшләгән кеше. Гаиләләрендә 5 бала, әхәт кинйәм. Менә шунда кинйә булу әлбәттә аның холкында саклыш тапмай калмаган. Ул бик иркә. Мин бодык дип әйтмәйм, иркәлектең акыллы иркә булу ягы бар. Әхәт акыллы иркә иде ул. Ул үзен яраткандарын белеп үткән бала, үзенең кирәк икәнлеген һәм шуга ла бәлки башка балалардан аерылып торгандыр. Әмма кайным менән кайнам ысынлап та уга тәрбияне катыгына биргән, нык тотып һәм ул иркә булһа ла эш рәте белгән. Әйтеп киттем инде, тормышка максат куя белгән егет булды ул. Һәр яклап үзен камиллаштыру яһәтеннән монда агаларының да тырышлыгы булганнарның, апаларының да. Чөнки ул мәктәптә укыган елларында ук спорт белән ныклы шөгыльләнә һәр вакыт. Ул хатта ал балаларына ят күренеш, иртәнсәк сыгып йөгерү, саңгыла, шоу, яисә гимнастика яһау, ал балалар өчен ничектер ятрак күренеш битендә. Әхәт гомумән менә шундай шөгыльләр белән һәр вакыт дуст булган һәм улар гына түгел, гомумән балаларны алыктырган волейбол буенча секциялар эшләгәндәр авылда. Үдәре корып, шунда коньки алып, бодлауктар яһап, конькида шугандар, хоккей уйнагандар һәм йөргәвәтлеге булган битендә йөр ансамбле булганмы. Үзе тырышып атаһынан гитара алдырып, әле ул вакытта битендә авылда авыл балаһына гитара алдыру нинди генә инструмент булмаган. Авылда аксайга бар, накытлыгы бар битендә, анда кем гаиләсенә булмаган. Кайным риза булып уга гитара алып бирә. Гитаралы үзе уйнарга өйрәнә. Агаларына ияреп, гармунда уйнарга өйрәнә. Һәм әлбәттә йырлай. Мәктәптә сәхнәдә ук сәхнәлә йырлай ул. Әмма гел сәхнәгә сыгудан тыелып килде ул. Уңгы бәленә тиклем улда инде бер комплекс сымак нәмә калган. Уялу. Тәү карауга күренмәгән әйбер, әмма аның күңелендә һәр вакыт мин аны якын белгәс әйтә алам. Ул кыйгыл ине ул батыр булманы бер касанда. Тыштан күренгән әйберләр булгандыр батыр һымак, әмма кыйгыл, уялсан, әхәт булып калды ул. Кыюсыз дигәндә дә үзе күз алдына килә әле. Батыр бик булмаган дигәндә дә күз алдына килә, ничек батырчылык җитеп бөтен республика халкы
авызыңа карап, ничә ел буена синең белән яшәсен. Икенче төрле сүз белән батыр сүзен алыштырып әйтсәк тә дөрес булыр. Шулай бит ички батырлык. Шундый бу дәрәҗәле батырлык булган һәм ерак китәсе килми әле яшьлегеннән шул укытучы тәрбиясен алып, моны күреп үсеп, хыялы укытучы булу. Аннары ул юл ала мәктәптән соң Сибай педагогия училищесына. Шул педагогия училищесында укыганда минем белешмәләрем буенча кемдер укытучылар арасыннан аның сәләтен күреп, Рәсимә апай Ураксина. менә бу хакта сез ничегрәк хәтерлисез? Рәсимә апай Ураксина уның ятмышында 2 тапкыр килеп инә. Һәм киткән үзгәрештәр булуы уның исеме белән бәйле. Ул Рәсимә апайга гомер буе рәхмәтле булып яшәне. Беренче тапкыр ул армиянан кайткас, Рәсимә апай Ураксина Сибай педагогическийның авылдар буйлап йөреп, балалар йөреп йөргән була. Шул вакытта бу яңа байрамга килеп, хәтта осратып, үзләренең училищесына сакырып, 2 ел укып сыккандан соң, укып бетерә алдына әлеге баягы Рәсимә апай Ураксина сакыртып алып, "Әхәт, һин мотлак филолог булырга тиешсең", дип БДУга фатиха бирә. Әхәт училищены 5-кә генә тәмамлай, һәйбәт укый ул. Һәм БДУга килеп, беренче елда укырга инә һәм 5 ел укып тәмамлап, артабан язмышын үкенечкә каршы шулай да укытучы булып китә алмай. Тәнзилә Абдуллина менә БДУда журналистика факультеты бик күп шәхесләр биргән факультет, илебезгә бик күп шәп журналистлар үстергән, төрле тармакка таралганнар бит инде. Шуларның бит инде менә икәүсе сезнең гаиләдән, берсе сез, берсе инде Мәскәүләргә барып җитеп укып кайтып, бит инде матур иттереп Уфабызга кайтып, шундый әдәби телне, башкорт телен әдәби тел итеп күтәреп, халыкны күтәреп менә үстергән кешеләрнең берсе сез, берсе ул булып танышып китү. Кайчан булды икән? Инде бу ягын беләбез. Ничегрәк булды икән ул? 1982 елда Башкорт дәүләт университеты филология факультетында укырга индем. Ошол вакытта бер бүлмәгә урнашкан кыздар уның әхирәттәре ине. Ул гомумән компания яраткан, уның бит ярата ине, дуслары күп булды. Ашык. Уны шул тиклем барыгы ла яратты. Ул гомумән кайда гына барып инһә лә үзгәчә ине. Мин тәүдә аптырап калдым. Мин университетта белем алырга киләләр, бик итти балалар дип торгайным. Бында шау-шоу, күлке, кисетһә, дискотека, музыка. Минең инде колак тына башлан тәүге сырдап аңлап та итмәйм. Адактан нисектер мин өндәшмәйм, мен өндәшмәнем дә. Ут дөньям менә шу китапларны капланып, тик утрамда укыйм да укыйм бит инде. Балалар котыра. Ул ысынлап та дуамал, уның яшьлеге дуамал булды. Мин яшәрмәйм. Ул үтәгеләненә уның шул дуамаллык бәлки сыгып беткәндер, бәлки югалгандыр, белмәйм. Бәлки шул урында бетергә тиеш булгандыр. Шунда тормыш белән яшәнделәр. Шуның бер вакыт икәү генә бүлмәлә калган бата шул әйтеп бетергә кирәктер. Әйе. Китап укып утырам. Ничә укыйм ди. Өндәшмәйм бит инде. Мин бит беренче генә мин перваш. Әйе. Әтиләр әле өлкәнрәк менән 2нче курс, 3нче курс. Шунда әйтте, һин минеке булаң дине. Менә бит. Мин юк динем. Амин дигән бит Аллаһы Тәгалә сез юк дип өлгергәнче. Юк, мин юк динем. Беренче генә укырга килгән бала. Шундай кешегә кияүгә сыгып барганда күз алдына китермәйм. Минең тормыш юлдашым менә шундай яшәү рәвеше алып барган кеше булуын мин күз алдына китермәйм. Әмма укып бетеп вә бәлки икенче кеше килгәндер. Мин Мәскәүдән кайткан вакытта хаталышты, ул Мәскәүгә лә килеп йөрде мин калган вакытта. Безнең аралар бозылмады, телефондан сөйләшә торгайнык. Шул кадәр матур истәлекләр яши икән сезнең йортта. Тәнзилә Абдуллина, шуннан Алла амин дип матур иттереп өйләнешеп тә куйдыгыз. Бу инде кайсы вакыт аралыгы булып китте? Бергә. Шул хәзер тагы бер әйбер. Тормышта мин эшкә кайткас, мин эшкә урнашам йөренем дә, эшкә урнашам йөренем. Һәм бердән-бер урын, мин сакырган урын радио ине. Хәт радиола эшләй, ул отпускла. Мин карарды үтем кабул итеп йөргәнмен. Сакыргас, алам дигәс эшкә, ризалаштым да, приказ яһатып, уның эшкә сыгуына мин
шып итеп радиола хәбәрсе булып эшкә урнашкайным. Ул килеп төште, мин радиола күҙем аңлайган инде, һәйбәт булган дине. Албастан ук әйттем, эш белән шәхси тормышты бутамайбыз дидем. Onun da şunu fikir oldu. Hem nişektir bir kez oturup alıp нык кына итеп һөйләштек тә егеттерсә мөнәсәбәтләрдә саклана. Арттан нимә эшләйбез. Шунда ул миңа нык итеп үз бирде. Тормышның теге өлеше артта кала. Без бергә яшәйбез дип. Һәм шул әйткән ир һүзеннән ул кайтманы. Шулай итеп үзеннән үзе гаилә кырып китеп, һәм сезнең учалының дулап торган, янып торган егете белән күгәрченнең басынкы, җитди, без белгән Тәнзилә Абдулловна булган икән, ул электән дә, яшьлектә дә шундый булган икән, матур гаилә кырылып киткән. Аннан алда да Әхәт Мутахарич турында сөйләгәндә, ул әле укыган вакытта ук үзен балалар тапшырулар белән сынап караган. Бу хакта сөйләп китә алабызмы, Тәнзилә Абдулловна? Әлбәттә, ул гомумән балаларны ярата. Яратты, гомер буе яратты. Шул укытырга барырга теләү бәлки шул балаларны яратуына бәйле булгандыр. Ул балалар редакциясында тәүге тапшыруларны ятыра, Реза Имашева менән бергә, артыннан Шәүрә апай Гыйльманова тапшырулар ятыра ул. Һәм ошо тапшыруларга йөреп, үтен камиллаштыра килә. Радио тормышын аңлай, телевидение тормышын аңлай. Ул радиолаган түгел, оҙаҡ йылдар телевидениела эшләне һәм Тамыр телеканалының тәүге режиссерларының береһе булды. Моны әле уның технология буенса балаларҙы эфирға ҡайҙыралар. Уның һалған, ул ипләгән ысул балаларҙы телевизорға яҙҙырыу һәм радиоға яҙҙырыу һаҡҡанап ҡалған. Әхәт балаларына эшләүҙе нимәгә тиңләргә мөмкин икән? Ул бөтөнләй үҙенең асылынан сығып, икенсе дөнья үҙе балаға әүерләй нишкеле ул. Ул балаларҙы ныҡ аңлай ине һәм балалар да уны аңлай ине, сөнки балалар уға елкәһенә ултырһындармы, ҡайҙа ултырһындар, балалар мына ҡайһы бер кешегә бала һөйләшеп ултырһа ла бар ымһынмай бит инде. Уларҙың араһында бер ниндәй күпер ҙә ҡалмай. Бу ваҡыт аралығынан соң җитди йүнәлештә шын-шынында дикторлык тәғәйен Бикбулатов ваҡытынан аңа бирелә һәм ул үзе хаҡлы ялға китәр алдынан фәҡәт Әхәт Мутахар улының тауышын күрә. Үҙ урында ҡалырға хаҡлы тауыш дип күңеленә салып ҡуя һәм тәҡдим итә. Тәҡдим иткәндә тетрәнмәй мөмкин түгел. Мин шул белешмәләргә туҡталғанда ҡабат-ҡабат барлап ултырдым. Фәҡәт сине генә күрәм, урыныма ҡалдырырға, ансы беренсе, икенчесе, һәр көнне ғүмерең буйы иртәнге 4:30 сәғәттән йоҡоҙан тороу башлана һәм көн буйына менә шундай хеҙмәт башлана, бәйрәмнәр барысы да онтола, ғаилә чаралары артта ҡала. Әгәр шуңа риза булсаң, әзер булсаң, моңа тотона аласың дип аңа тәҡдим ясала. Һәм бу ваҡытны нисек хәтерләп үзе сөйләй торған иде, эшкә тотонган ваҡытларын. Ул Ғәлнур ағай Бикбулатовҡа бик рәхмәтле булды һәм ул әйтеп ҡалдырған һүҙҙәргә хыянат итмәне. Ул васыят итеп ҡабул итте шикелле ул. Ысынлап та нисек әйткән, шул килеш һаҡлап ҡалды һәм арттабан йәштәрҙе тәрбиәләгән ваҡытта ла ул шундай уҡ талап ҡуйҙы. Ысынлап та дөрөҫ талаптар дип уйлайым, сөнки үҙ эшенең оҫтаһы булырға теләһә, әгәр һине тыңлаусы һәм тамашасы ҡабул итһен тиһәң, үҙеңде шул эшкә арнарға кәрәк, тулыһынса. Беҙҙең эштә, мына уның эшендә әлбиттә шунһыҙ мөмкин түгел. Халыҡты алда булмай. Тауыш менән дә, әгәр һин үҙеңде хеҙмәтсе итеп таный икән, халыҡ алдына сығып ултыраһың икән, һин тоғро хеҙмәтсе булырға тейешһең бит. Ул шул вазифаға, шул бурысҡа тоғро ҡалырға тырышты шикелле. Мин шулай тип аңлайым. Бер заманны бездең гөрләп бергә эшләгән ваҡытлар, радио 2-дан соң юлдаш булып ашылып китте радиолар. Тәнзилә Абдулловна исәнләшкән ваҡытта да шундай ғорурлык кичерелә торған иде. Әхәт Мутахарич белән. Ул заманнарда мин ул ҡәҙәр яҡын, ул ҡәҙәрлек бик яҡын булып, яҡын мөнәсәбәттә аралашып, радио турында ул ҡәҙәр сөйләшеп түгел, шул ҡәҙәрлек безгә барып җитешмәслек бейеклек итеп ҡарай торған иде. Ул бик ябай булды бит ул. Ул соңынан килде, Тәнзилә Абдулловна. Без ауылларға ҡайта идек. Районнарда очрашыуларда булғанда мин шәхсән кешеләргә маҡтанып йөрөй идем.
Біз сіз білесізме мен қойда эшлейм дип. Мен телевидение үзәгендә эшлейм дип түгел, әхәт мутахарришлар белән бергә эшлим дип мактанып йөрүеннән кайбер вакыт үзем оялу кичерә торган идем. Бу чын-чынында булды. Еллар үтте, еллар үткәч карыйм, шундый гади итеп, безне якын итеп. Ул бит баксаң, без бит теге мәгълүмат, музыка мәгълүмат юлыннан килгән радиолар булып ачылганда гына барып кирдек. Безнең агым икенче төрле агым булды. Анарда шундый җиттелек, яңалыклар хезмәте, ул беренче чиратта шундый профессионал кимәлендә шул кадәрлек эшләп килгән кеше безнең белән бер агымда булып ничә еллар бергә эшләдек. Һәм шушы вакытта үзе интеллигент, үзе профессионал, үзе шул ук вакытта гади коллега булып кала билде. Менә сезгә кушылып кына сезне күбрәк сөйләтәсе килә. Мин арага гына катыштырып сүзләр әйтәсе килгәндә дә шул кадәр шул еллар өчен горурланып утырамын, Тәнзилә Абдулла. Аннары булды шундый вакытлар. Без әле радиога килмәстән, сезнең яшьлек вакыты, гаилә корып киткән генә вакытларда ай-һай сөйли торганнар иде. Үзләре дә шаяртып искә алып утыра торганнар иде. Әхәтнең үзе сөйләгәннәрдән дә ишеткәнем бар. Хатлар күп килә башлаган. Менә Әхәтнең үзен күрмәгәннәр, йөзен бер дә белмиләр дә ул вакытта. Радио аша гына ишетеп тавышына гашык булган кызлар, хатын кызлар, күпме хатлар килгән. Тәнзилә Абдулланың йөрәге ничек түзде икән, үзе дә яшь чакта. Барыбер да шундый бит ул яшьлек бит инде теге барыбызда да гормоннар да икенче төрле уйнаган вакытлар. Сез һаман да шул җиттилегегез белән сәхнәнең артында калган тамашачы кебек, сәхнә алдында калган йолдыз артист кебек Әхәт параллель рәвештә дөньяны шулай кудыгыз. Сезнең ничек дип әйтим, реакция бу хатларга карата, үзенең ул хатларга карата мөнәсәбәте ничек була торган иде? Зифа ханым, билләһи валлаһи дип әйтәм, мин Әхәттә бер касымда бер кемдән дә көнләшмәдем. Яшь сагында ла, урта яшьтәрдә лә, уңгы елларда ла. Бу табигатьтәнме, әллә Мин әйтә алмайым, әмма мин уны көнләшү өчен сәбәп күрмәдем бер касымда. Әгәр сәбәп юк икән, мин уны көнләшергә тиешмен. Ул хаттарга килгәндә, ул хаттар безнең өйдә ята. Әгәр ысынлап та ул бит образ бар, Әхәт эфирдагы Әхәт образ. Күптәр уның образ икән аңламай. Сәхнәләге, радио эфирдагы, телевидение эфирындагы Әхәт, тормыштагы Әхәт түгел бөтенләй. Мин аны күпкә яхшырак беләм. Белә инем, беләсәкмен дә. Шуңа уның хаттарга мөнәсәбәтен дә белә инем. Кайдар кызлар сакырганын да белә инем. Ул кайтып шунда сакырдылар бит әле дип шаяртып, ул яшермәй ине. Ул яшермәгәс миңа аның белмәйм. Көнләшергә нинди урын булырга мөмкин. Мин горурлана гына алам. ул бит минем белән яши әле. Минем белән яшәй. Минем белән яшәү генә түгел, минем белән эшләй. Бу бигрәк зур горурлык, Тәнзилә Абдулла. Кем беләндер инде мөнәсәбәттәр була, мөгаен барыбер ысқындырыр. Мөхәббәт үрнәге дип әйтергә була. Мин сезгә бүген генә җылы итеп эндәшәсем килгәннән түгел, элегрәк тә ишеткәнем бар иде сезнең гаилә хакында. Шушы мөнәсәбәтләрдән чыгып, читтән күреп, күзәтеп, ниндидер аралыктан ары йортыгызның ичендәге сер дөньясына бик халыкны зур размерлы аяк киемнәр белән кертелмәскә куела белгәнлек, үзегезгә бер-берегезгә ышаныч белдергәнлекләр барысы да шуңа китергәндер дип дөрес уйлыйм икән дип әйтәсе килә. Шулай булды кебек, Тәнзилә Абдулла. Шулай, әлбәттә, чөнки икебез дә күз белән каш арасындагы кешеләр. Әхәттең тормышына кызыккандыра, минеке катыны булар кызыккандыргандыр, чөнки мин үземне бер касанда тәүге планга куйганым булмады бит. Күптәр җәмәгатьчелек арасында булганмы, халык арасында булганмы, Әхәттең катыны кем икәнен мөгаен һуңгы елларда гына белә башлаганнардыр. Ана бәлки бүген күрәләр дә кемдер беренче тапкыр был мин. Мин гомумән үземне ир катыны дип күрдем һәр вакыт, күрергә тырыштым. Чөнки мусулман катындарының булышында ятканы иң бурыс битендә ул беттә сиратта ир катыны булырга тиешбез. Һәм ирдән танын күтәрергә, ирдә күтәрергә, ирдә күрһәтергә мин үкенесе дип анамайым. Тәүсиратта үземдә иремә, балаларыма арнаным. Әлбәттә, шуңа ла өйдә тәртип булырга тиеш, өйдәге тәртип шулай тәүсиратта катының инде булырга тиеш дип аңларым. Ирнең эше мал табу булса, өйдәге тынычлык, өйдәге камиллык,
балаларның ашаган һәм дәресен вакытында әзерләү ул минем иңдә булырга тиеш дип ананың мин һәрвакыт һәм әлбиттә өйгә кемдер инергия кемдер сарга тиеш унла күп осракта я бергәләп я аерым хәлдә кәрәгенә төрле сактар була дөнья бит ул бер икебез дә кылу Зифа ханым һез беләһегез тыныч сактар булмаганда сактар булгандыр һау табан сылтырау гына түгел бәлки ватылган сактар ла булгандыр аны яшерергә кирәкмәй монда мин үзебезнең гаиләнең идеал яһарга тырышмыйм ул кирәк әмма безнең бер икебездә дә булган яхшы сыйфат үзебезне мактап та алайм әле без утырып һөйләшә алайнык бер-берде ишетеп аңлашып бер касында кенә кылмай үз кылмай ни өчен булган аңларга тырыша идек һәм кеше исән сакта нинди генә проблема булмаган уны хәл итеп була. Аннары минем яктан дөрес тә булмас иде әгәр шундый сорау бирелсә, чөнки читтән караганда кеше шулай уйларга мөмкин. Хатын җитәкчерәк, ә син инде йолдыз булуга карамастан аның кул астында эшләүче. Буларак та барды бит инде сезнең эш хезмәт еллары барды. Шуңа күрә җитәкче буларак җитәкчегә буйсына торган телисең теләмисең баш мөхәррир чакта без барыбыз да шул сценарийлар белән Тәнзил Абдулла керәбез. Тәнзил Абдулланы тикшермичә эфирга чыкмыйбыз. Тәнзил Абдулланы кайбер вакыт бөтенләй кире иртәгә эфирын бөтенләй кире язырга сценарий дигән көннәребез бөтен сезнең кул астында эшләгән журналистлар шулай булырга тиеш тә. Моны шулай ук башкалар белән бердән Әхәт Мутаһар Муртазин да үтә торган иде. Әхәт Муртазин менә бу якта мөнәсәбәте ничек? Сценарийга култамгалар алып сыпты. Ул һәр вакыт, ул менә бу яктан караган вакытта күптәргә өлге булырлык инде. Чөнки ул минем белән мөнәсәбәттәр бар икән аңлай иде һәм әгәр дә мин уга өттен караган, мин уга еңеллек күрһәтһәм, башкалар күрер дип аңлагандыр дип уйлыйм. Ул башкаларга караганда күпкә эшенә җаваплырак карый иде бу җәһәттән. Уның сценарийлары әлеге вакытта өлге итеп куерлык, башын атагына тиклем язылган, бернинди дәгъваһыз, сифатлы телде аңлап, теманы аңлап ята торган ул. Мин уның эшенә ниндидер дәгъва белдерә алмас идем мәгълүм тәкъсир буларак та, чөнки ул минем кулатымда эшләгән яхшы аңлайны һәм минем кулатымда ирешләгән аңлайным. Бер-берегә әлбиттә без еңеллек тә китермәгәнбездер, әмма авырлык та китермәгән. Бәлки күбрәк авырлыгы булган. Авырлыгында булмагандыр дип уйлыйм, чөнки без аңлайны ул. Аңларга кирәк. Ләкин башкалар бәлки бу рольдә ниндидер файдалану яки аркалану дигән әйбер булыр иде бәлки башкаларда. Сез дип уйламыйм, чөнки әйтәм бит, уның һәр вакыт эше башкалгайны. Эфирга килә, эфирын түгел үтә, сценарий бар. Унда нинди коллегалар нинди дәгъва белдерә ала. Тәнзил Абдулланы монысы кызыграк сорау ниятеннән дә. Чөнки оптимистик рухта да алып барасы килә бу тапшыруны чынында үзе бар кебек итеп арабызда сөйләшкән кебек. Шулай да кызык өчен булса да берәр сынга калганы булдымы эфирга? Эфирга бер кысында Яңгылыш. Бер кысында уңга Бер калган. вакытта. Бер вакытта 40 елда якын эшләп. Бер тарихта юк, әмма бер-ике тарих бар. Уларның студияга инә алмауы менән бәйле. Унда ла бер нисә минут кына булай. Ул Дембиктән дә йөреп эшләне, башка урыннарда ятактан да йөреп эшләне. Әмма эфирга ул бер касан да уңламаны. Менә шуннан уйлап утырам инде, бездә байтак кына эшләдек радиоларда, сынга калган индидер, чынлап та бәлки синнән тормаган сәбәп тә булырга мөмкин. Димәк, мөмкин генә түгел, ул куелырга тиеш, бер кайчан да мөмкин түгел сынга калырга. Юк. Һәм шул кадәрле тыгыз кыска гомер эчендә тыгыз вакыт аралыгында яшәлде, ләкин шул кадәрле матур балалар калдырды. Балалар тугач шатлыклар, берсе бала, икенчесе кыз булган, исемнәр ничек сайланды, Тәнзил Абдулла. Нинди кичерешләрдә малай тугач булды, нинди кичерешләрдә Гүзәлия тугач, Салават тугач, әйтеп үтегез. Без икеһендә көтеп алдык, ике балабыз була. Икеһендә яратып таптык, мөхәббәттә туган балалар һәм мөхәббәттә үттеләр икеләр. Әсәйгә бала тугаста янында булгас, бәлки ул кадәр кадерле түгелдер. Эргәләргә гадәт килеп китү ихтимал. Мин мөхәббәт юк дип әйтмәйм. Әхәт балаларын мин эштән нисек кайтканын хәтерләйм. Үстен ташламай торып балаларын нисек күргәнен хәтерләйм. Монда сынлап та менә шул атайлык хисе унда нык югары кимәлдә иде. Ул балаларына бөтен мәһәм бирергәдер иде.
Балалар менән ял итәргә, балалар менән шашка шахмат уйнарга, балалар менән ял йортларына барырга. Хатта безнең Салават авыргас, аллергия менән сирләй ине. 5 яшы тулгас, диңгезгә путевка алып, ул заманда бит әле барып кайтты. 20 көн Кырымда ял итеп кайтты. Менә шуны хәл итеп, үзенсә барыр. Ул балалары өчен үзе фида кылырлык атай булды. Өлгүле атай булды ул. Балаларның исемнәрен ничегрәк табыштыгыз, гәпләшмәдегезме? Юк, тибәйтернем икән дә авыр куштык шикелле исемде. Әмма икебезгә дә күңелгә яткан исем. Һәм Салаватка тугас күмәгерләнеп исемде, үзәлегә дә шулай ук. Һәр хәлдә аталарның ризалыгы белән кушылган исемдәр, икеһенә дә үзе барып ятыр алып кайтты. Балаларның, хәтта балалар да үтәр исемнәреннән бик риза. Инде бит бигрәк тә Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк, 2 онук күрү бәхете тиде. Шулай иртә китәргә булгач, әгәр дә күрми калган булса, ис китәрлек, һәм алар хакында нинди олатай иде ул, нинди карт әти булып өлгерде балалар өчен. Камилә менән Мәдинә, 2 кыз бала, шундай ихлас, сынапта үз балаңа караганда ла балаңның балаһы якынрак, уны шулай нык яратты әлбиттә. Бәләкәйдән юргәкләрендә, хатта ваннала юындырды ул балаларны, юргәкләрендә үзе алмаштыра торгайны. Ул бәләкәй балаларны карай белә ине. Үзенең балалар үткәндә бәлки магазинга ла йөрмәгәндер. Менә янсәрләре тугас, магазинга барып, ул уенчыктарын алып кайтканмы, башка вакыт ягын алып кайтканмы, вакытын табып, шуларны алып кайтып, ултырып, уйнап, уны охшамага нимә охшай, менә балаларга нимә кирәк, корап алып, балалар рәхәтләнеп күңелләрен табалар, аталары белән. Шул кадәр ихлас балалар белән. Килен алдыгыз бит инде, менә килен кайткач бит инде кайнадан да бигрәк кайнаты алдында кыенсынып, индидер курку да, физик курку түгел әлбәттә, индидер курку барлыкка килә, кайната дип инде мин. Хат мутарышны бигрәк йомшак күңелле килен өчен кайната булып өлгергәндер дип уйлыйм. Мөнәсәбәтләре яхшы идеме? Безнең килен бездә өйгә ингәс тә атай әсәй дип эндәште. Ул киленгә лә өлгүле атай булды ул. Мин түгел, киленде аш пешерергә атай өйрәтте. Безнең атай ашыгал атай нибитендә. Уллар уртак телдә тизрәк тапканнар дип уйлыйм мин. Нисектер менә шулайрак килеп сыкты. Бәлки алай да түгелдер, ул вакытта ул усырда минең эшем күбрәк ине, әхәт күбрәк өйдә ине, шуның да бәйле булгандыр. Бер хәлдә безнең килен ашу дөньяһын тәүдә атаһы менән, кайнаһы менән өйрәнде. Бик дуслар булдылар, ярты белән аңлашып. Хатта проблемалар булган вакытта ла безнең килен уялмайынса кайнаһына өндәшә ала ине, ярдәм сорарга булһа, кәңәш сорарга булһа, бер кысында юк димәле. Менә бит. Аннары инде теге аш-суда яраткан дигәч, ул яклап та азрак кагалмый мөмкин түгел. Минем хәтеремдә әле шул кадәрлек графикта эшләп, дин бистәсендә яшәгән чагызда бакчага йөри иде бит ул. Бакчада ниләрдер үстереп үзе алып кайтып. Тәнзилә Абдулланың иртәдән кичкә кадәр гомумән вакыты юк, ул ишек ачып та чыга алмый. Әхәт Мутаһарышка ничек итеп үзендә шул кадәр көч табып, менә шушы вакытларны ничек хәтерлисез? Ул баксаны гомумән ярата ине ул. Ул ир бала булгандыр ул. Безнең үзебезнең баксала бар алтын янында. Шуның ул баксаны без онда сияһендә утырттык. Бөтә агач емештәре менә әлеге вакытта быел көз, үзе булмагас, балтыр көз, үзе булмагас, мин беренче ел барманым. Балалар емешен ия хәлләре бетте. Ие бетмәлләр, агастар емешле булдылар куйды. Еләгелә бишә, шул ул бер дә кара эштеп карап торманы. Утыртты сәскәнен сәсте, уңышын ейді, үләнен утаны. Һәм шундай хәл безнең авылда, Яңа Байрамгылда кайнамның нигез йорты бар. Ул йортта әхәткә язылган, әхәттең йорты ул. Шул йортты ипкә килтерде бит. Матурлап ремонтланы, кәлерен үтте, башын кыегын япты, кәртәләне нык матур күренеп ултыра балкып. Шундай матур дөнья, баксаһы уталган, кадылган, онда шундай бәрәңге һәйбәт үтә һәм шау сәскә. Кайтып йөреп калдыгыз шулай да анда да. Шул дөньяны караны бит инде ул шау сәскә, онда ла шулай
кыяр помидор үсеп утыра. Кешеләр үсмәй, унда үсә. Юк, рецептларны бергә сөйләшеп утыра торган идек. Нәрсәдән нәрсә ясасаң тәмлерәк була. Минем хәтердә әле. Моны кулы булгандыр инде күрһәм кешенең уңга торган баксаһы, гел бәрәңгеһе лә рәхәтләнеп Кызыгы үстерү. үттерү. Ашаудан да бигрәк. Ашаудан бигрәк. Аш-су бүлмәсенә әле генә чак кына кагылып үттек. Чынында әзерләргә ярата иде. Мен инде ризыкларны ярата иде. ул карап тормастанмы? Менә монсын мин әзерләргә тиеш нәрсәләр әзерләргә ярата иде икән. Әйдәгез әле шул турыда кызыклы булыр. Ондан аштар бешермәгәндер, мөгаен шул унга кагылмай торган, башкаһын түгел шул кадәрем отта ашнаксы итеп бешерә иде ул. Аш булһынмы, анда икенче аш булһынмы? Иттен нимә генә эшләмәсен, балыктан шулай ук тураргамы, киптерергәме белмәйм. Һәр хәлдә төрле шул кадәрем уның ризыгы ресторан ашына тиңгән. Ул уны матурлап сервировканы үтәргә куя, әле карап утырырга, әле ашап утырырга ул да белмәйм әле. Берәр рецепт әйтәсезме? Әхәтчә әйтеп ясыйк әле дип игә кайткыч бәлки. Иң тәүдә сынакка һөт алырга тиеш кирәк. Иң тәүдә һөт, әлбәттә. Сәйдә бешергән вакытта тәүгеһен химәннән агып туып куярга кирәк, шунда калырга кирәк, бешергәндән һуң. Менә беренче кат ишетәмен. Әйе. Шулай тәмлерәк буламы икәнни? Шулай тәмлерәк булар күрәһең. Һәр хәлдә ул сәйдән үден халала һәм агада тагы сәйдән агада. Бөтен яктап та камил кеше булган икәнләр. Исем китеп утыра, хайран булып утырамын. Аннары бер заманнан мин аштырып дәвалана башладым. Төрлечә җаваплы эшләр бит инде, гел генә поликлиника тирәләрендә йөрергә физик вакыт юк. Мутахариш турында сөйләп тә торасы түгел, ул бит гел иртә торылган. Шул кадәрлек шул вакытларда хәтерлим, волейбол уйный торган иде. Бөтен телерадио компанияның волейбол группасында капитаны булып, аны яклап, аларны саклап, аларны оештыручы да булып, җан атып, бөтен җанатарлар өчен үзе җан атып, кайчандыр хәтта аның әйткән сүзен эшләп халык хоккейга шул кадәр тартыла. Волейболда бит шушы хәтле спортның төре искитәрлек, халык бик аңлап бетми икән дип аның менә шулай хәтта шул яклап гапләшеп аларлары да хәтерлә. Физик яктан да үзен шул кадәр тотарга тырышты бит ул Тәнзилә Абдуллина. Шунда минем хәтеремдә ул вакытлары турында да әйтеп алырсыз, чөнки ул волейбол командасында капитаны булып та бик горурлыгы булып хәтердә калган кешеләрнең берсе дип әйтәсе килә. Мин инде сөйлим сезгә инде, син нинди усул белән ябыга башладың әле дип Тәнзилә Абдуллина миңа сорау бирә. Шуннан мин әйтәм, шулай су эчәм әле. Эй, ул Әхәт балаша безнең аш-су бүлмәсендә бөтен дөньяны сулы түгеп, сулы белән мәш килеп, әллә нәрсәләр эшли дип шул вакытларда алышабыз Әхәтнең үзеннән. Тукта, менә Тәнзилә Абдуллина шулай дип әйтте, бер атна, шулай бер атна, менә сулыда гына шулай торып, ябыгып та алдым, шулай дәвалану ысулларын бер-беребезгә хәтта әйтеп, бер-беребезне шул рецептлар белән тулыландырган чакларда бар. Шуңа мин ни өчен буларга тукталам, шул кадәр килешеп булмаслык хәл менә аның шулай китүе, үз өстендә булдыру, форманы булдыру, спортны ярату, спортның төрле төрләрен, бигрәк тә волейболга менә шушы, сез менә шул яклап нәрсә әйтер идегез? Әле яшь чакта гына түгел, бүгенге соңгы көннәренә кадәр спорт белән булды бит ул. Әйе, соңгы көннәренә тиклем саңгыла, волейбол, йөгерү, яйау атлаганда әйтергә кирәктер, ул эшкә яйау йөрүне. Күп осракта яйгы вакытта һава торышы елы булган вакытта ул яйау кайтты. Менә ошо араны МТ мәктәбенән бит инде яшәгән. Шунда яйау барып, яйау кайтып йөрүне. Ул байтак ара. Бүтән халыгына нык игътибарлы булды ул. Миндә кирәсе үземнең халыкка битарафлык бар. Ә ул үдән нык карай, һәм әлбәттә китүе сынап таптыратты. Ул китергә әзерләп түгел инде, халыгыла улай ук түгел инде. Һәм Ходай Тәгаланың унда шәһәрләрмен яшәйдер. Тагын да ничек яшәп була әле? 80-90ларга җитеп була, карый. Һәм аның бит менә шул әлегедә баягы йөрәге туктаган вакытның бассейнда булуы да әлегедә баягы үзен карауның бер төре. Мин үзем беләм аның күп вакыт мин бассейнга йөргән вакытларда мин азрак мин уяла торган идем. Мин булдыра алмыйм, Әхәт кадәрле дип сөйләшеп алабыз, йөрергә кирәк, су бик файдалы ди торган иде. Ана шул арганлыкларын азрак кына ала белгән, төшерә белгән инде. Ләкиннәрдә килмей калмады бу хәбәр. Килде, бик каты. Ул бит кемдер Тәнзилә Абдуллина авырып ятса, аз булса да әзерлек була якыныңа. Әтиянеңме, якын туганыңмы,
тәүбә дип әйтик балаларыңмы, бер нинди дә теге хәбәр тоемлауда булмыйча шушындый хәл булуы, әлбәттә, бик зур тетрәнү булды, бик зур куркыныч хәбәр булды бу, һәм сезнең хәтта тоемлауына түгел төшкә дә керүләр дә булмадымы? Ниндидер хафаланып йөрүләр дә, алданрак ниндидер сиземләүләр дә, бер нинди дә андый күңелегездә кичерешләр булмады моңа кадәр? Миндә булманы, һәрхәлдә унда булган. Белгертә калалдымы ул Ул вакыт? белгерткән ул. Мин аны аңламаган. Мин инде бу шушы урында бу фикерләргә дә нокта куясым килә, чөнки дә минем бу тапшыруның максаты якты бар хәтирә, якты бар матурлыкка арналган тапшыру. Ләкиннәрдә соңгы сорауларым һәм соңгы рәхмәт сүзеннән дә, аның бигрәк тә рәхмәт сүзенең дә иң мөһим биеклегендәге тукталыш ул тавышына рәхмәт. Фондта калдырырлык алтын тавыш булып, әлдә җыелып килгән алтын фондыбыз бар радионың. Әлдә шул мирасны саклап, яклап килгән радионың үткәннәре бар. Әлдә безнең радиобызны данлар, шәхесләр бар, Тәнзилә Абдуллина. Мин шул уңайдан рәхмәт әйтәсем килә, чөнки капыл былай арабыздан киткән шундый дәрәҗәле шәхесләрнең әгәр дә тупланып калмаган булса, фондта бу тавыш, бу бәрхет тавыш нинди зур югалту булыр иде. Үзеннән тыш. Шуңа күрә мин бүгенге көнне беләм, аның тавышы мәңге югалмаячак безнең радиобыз дулкыннарыннан. Мин әле дә кайбер вакытны ишетәм дә, дәрт итеп китәм дә, сөенәм, әле дә килеп чыккан вакытларында үзе утырган кебек. Шул вакытта йөгереп барып карыйсы килә микрофон артында, ул бүлмәләрендә бит хәтта мин күз аллап беләм, ул утырган кебек вакытлар. Һәм сезгә әйтәсем килә инде зур рәхмәтләр, сез бүгенге көнне бик зур тырышлык, көч салып, аның хакында китап туплыйсыз. Бу хакта да әйтеп куймый булмый. Һәм аның инде артабан мирасын саклау юлларында ниләр кылына, ниләр әле алып барыла һәм нинди максатлар куелды? Китаптан башлаган вакытта ул Ашкына гомер дип атала китап. Һәм исеменә шунда ук карап ни өчен анда исем. Соңгы елда ул радио башкаруында ошо жердә телефонна куйган. Бөтә кеше күреп балалар ярының нисен онда куйдым. Башкаруга караган вакытта хәттең стиленә бәлки классикер охшап яткандыр, әмма Едди генә хәттең телефонда ошында йыр торуы кемдер ятта тоелгандыр, Франция тоелгандыр. Менә ошо йыр булды. Һәм китаптың исеме мин шугала ул ашкынгандыр дигән фикер белән калдырга булдым. Истәлегенә килгән вакытта күп әйберләр эксклюзив, хәтта басып бирү яһәтеннән тыңлаусыга, укучыга. Бunda хәттә үзенең язмалары бар, фикерләүләре, күңел дәфтәреннән, оның өчен көндәлектәр алып бара торгайны, көндәлекләреннән юллар бар. Һәм беренче тапкыр хәттән ике хикәяһе басыла. Ул пенсияга сыккан, языша башлайм, хикәяләр язам. Бәлки дуррак күләмдә әсәр язармын дигән хыяллары бар иде. Һәм ошо язмалары кул язма килеш, атылган килеш, өдеп, йокып бар. Аклана мин әлеге вакытта ике хикәяне әзерләй алдым, чөнки вакыт бик кысынты итендә бедән өлгереп калырга кирәк, юбилейга тиклем дигән максат куйгас, шул вак әйберләрен алып әзерләп батмага бирдек. Bundan тыш итен сагында матбугатта сыккан мәкаләләр урын алды һәм вафатыннан һуң булган хатирәләр, рәхмәт үтәре, башкалар бик аз гына инеп калды. Фотолар инде әлбәттә. Шул был беренче китап дип атанып бетәне һәм икенчесе булсак, чөнки бик күп әйберләре хәймәй калды, әмма уларда хәйдер өчен әле улар битендә ултырырга кирәк. Рәхмәт, Тәнзилә Абдуллина. Бу сорауларны да тапшыру ахырында бирми мөмкин түгел. Чынлап та ихлас, керсез күңел белән шундый матур җаваплар биреп канәгатьләндерәсез безнең ул яраткан тамашачыларны, радио тыңлаучыларны. Иң зур үкенеч, калган үкенеч ни дип әйтер иде тормыш иптәш буларак Тәнзилә Абдуллина? 14 мартта минем туган көнемне ишен беләгез. Ул 13-нде китте.
11 мартта бер инеп ошо Балтакта алдык. Бу менин тапшырып көрмөнү. Тында алырга мөмкинме тотуп карарга Тәнзилә апа? Бик дәрәҗәле, бик матур балдак. Унга бәлки шулдыр. Үкенечтәр булгандыр. Уң кул белән хәтта бирәсем килә сезгә. Үкенечләр күптер, мин шуңа күрә иң зур үкенеч, мин сезнең күңелегезне сизгән кебек, бу балдакны бит мин чынлап та әле беренче ишетәм, шуны белгән кебек сорау биргәнмен. Әгәр дә 60 яш уңаеннан бигрәк тә бүгенге тапшыру уңаеннан гына түгел, гомумән бүген Әхәткә тормыш иптәше буларак, бергә эшләгән хезмәттәш буларак, икенче, гомумән гомер юлыннан парлап барган бар канат буларак ниләр әйтер идегез үзенә? Әхәт ысынлап та дөрләп янды. Ул ни өчендер был дөньяга, кешеләргә, эшкә үтен бурысыз пананы бит ул. Мин белмәйм, ул бурысты кайдан йөкмәткәндәрдер, кем йөкмәткән, ни өчен шатланагандыр, шул бурыстан кайта белмәне. Ул һәр вакыт йөгереп нимәләр эшләргә тиешене, ул ял белмәне. Ул тугандарына нимәләр бурыслы эшләргә тиеш, коллегаларына, дусларына, ул һораган бер кешегә лә юк дип әйтә белмәне бит ул. Шуның белән дә үҙен яндыргандыр. Әҙерәк тормошта сабыррак булып, үҙенә күберәк игътибар бирһә, бәлки ул кадәрендә үҙен бөтөрмәҫ ине мөгаен. Сабыр булырга, әлбиттә. Тәнзилә Абдуллина, менә аның хакында шундый җылы сүзләр әйтәсе килә, әйтәбез дә әле. Үзе сезгә карата йомарт идеме җылы сүзләргә? Бәлки үтә нык йомарт та булмагандыр. Әммә ул урыны менән әйтә белә торган. Әҙерәк кенә үҙенең гөнаһы булһамы шунда, әгәр мин минең кәйефем юк икәнен күрһә, һүҙ таба белә инде, матур гына әйтеп. Ул миңә һәр ваҡыт матур итеп кәләш тип өндәште. Хатта бына шул ағайҙар, абзыйҙар бер йыл эшләгәндән һуң кәләш буламы тип эләктереп алһалар да, минең өсөн кәләш тине һәр ваҡыт. Яратып, ихлас итеп, ә былай яратып әйткән һүҙҙәре булды. Мин уны мында әйтеү урын тип һанамайым, әммә тағы бер әйбере бар. Әхәт иркә бала ине бит, әйтте. Ул иркәләнергә ярата торғайны. Утырған ваҡытта минең итәккә ята торғайны. Минең сәсемде һыйпап ала иде, арҡамдан һөйөп ала иде ята торғайны. Ята ла үҙе хәбәрен һөйләй. Беҙҙең балалар алдында ла ул шул ятып ала. Китеп тороғоҙ әле, әсәйегеҙ яратып алһын тип ята ала ине, шул хәбәрен һөйләр өсөн алға ята ине. Тәнзилә Абдуллина, бүген ваҡыт бүлеп килгәнегеҙ өсөн. Аннары мин бик җаваплылыҡ ҡойҙом бу тапшырыу алдынан, ҡаршы килмәгәнегеҙ өсөн чаҡырыуға зур рәхмәт әйтеп, һәм бөтөн шушы бәрхет тауышны, халыҡ сөйөүен яулаған тауышны үз иткән җаннар исеменнән дә рәхмәт йөҙөнән кичкенә шушы чәчәкләр гөлләмәсен бүләк итәсе килә сезгә. Ҙур рәхмәт, Зифа ханым. Сезгә озон ғүмерләр. Һаулыҡ, шулай уҡ теләйем. Бай булайыҡ, бар булайыҡ, бергә булайыҡ, ғүмер бер генә шуны онотмайыҡ. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Өфө һөйләй. Без өйрәнгән идек инде бу тауышның моңо белән уянырға иртәләрен. Ишетә килдек ничә йыллар бу күңелнең туған җирен, халҡы күңелен иркәләүен. Тыйнаҡ, сабыр, сизгер, серле холҡоң белән Әхәт атлы исемеңне жисем иттең. Ауыллардан шығып киткән бер малайны көчөң белән, эшең белән бөйөк иттең. Коридорлар буйлап атлап түгел, исәнләшеп йөгөрөп үтүең, гел сәғәткә буйсынылған тормош, эфир көтә Әхәт килүен. Эфир алды үтә җитди шағын. Эфир тама ҡояш йөзләрең. Сағындыра, бигрәк сағындыра шул йөзләрне күреп йөргәнем. Алыр өчен түгел, бирер өчен, тамчысына ҡәҙәр ҡалдырмый, яндырғансың ярсу йөрәгеңне, сөйгән хеҙмәт өчен талдырмый. Язлар быйыл бик көттөрөп килде. Шыҡсыз көннәр йөрҙө тирәләп. Син киткән көн ҡояш төштө җиргә, нурын йәшләр итеп сибәләп.
озатырга төште якын дустым, кояш кебек дустым, үз ишем. Иртән чыгар кояш булып яндың, соңга кадәр кешелек өчен. Язлар белән киттең, капыл киттең, яз калдырып һәрбер күңелдә. Син чыгасы эфир, ятим калды. Сине сагынабыз бүген дә. Гаиләң калды, алма оныкларың гөрләп кенә торган яшендә, яшел генә чаклар җиткән чакта алар өчен, үзең өчен дә. Үсәр яшьләр, гөрләр эфир юлы, кабатланып килер язларда. Аерылып торган синең тавыш кабатланмас инде аларда. Кабатланмас берәү булыр өчен тугансың син якты дөньяга. Кабатланып язлар килгән саен, синең хакта матур хатирәләр, истәлекләр булыр өр-яңа. Истәлекләр булыр өр-яңа. Тәнзилә Абдуллина бу тапшыруда катнашып, минем белән күңел арасын гына түгел, Әхәт Мутаһар улын яраткан тамашачылар белән сагынылып өлгергән аралыкны ялгадыгыз. Бик зур рәхмәтләр шуның өчен. Аның үзенең бар вакыты килде кебек яныбызга, ләкин юк, бар вакыты түгел, ул һәр вакыт бар. Булды һәм булачак. Язлар булып кайтыр бу тавыш. Җәйләр, көзләр, кышлар булып яшәр һәм хәтерләребездә мәңге сакланыр алтын тавышың Әхәт Мутаһар улы Мортазин. Син безнең белән мәңге бергә. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим иттек. Гомерләрнең һәр бер сәгатенең кадерен белеп яшәргә омтылыйк. Күрешкәнгә